Тағын болмады инде. Ярар алайса. Мин синең белән элегрәк кебек сөйләшермен. Балам. Мин биткел синең яныңда булдым. Син җиңүләргә ирешкәндә дә үз өзеңне начар тотканда да. Өйрәтмә мине, мин үзем белән ничек яшәргә. Үзеңә начар булганда да. Син кабат үзеңдә көч табып, күтәрелә башлаганда, синең өчен чын күңелдән сөендем. Сине һәр чак яратачакмын, балам. Әнием, син шалтыраттың миңа?